Исәнмесез, кызлар, малайлар? Сезне барыгызны да әкият тыңларга чакырам. Бүген мин сезгә бик акыллы карт һәм аның күршесе турында әкият сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Борын заманда яшәгән бер бик ярлы карт. Аның тимер балтадан башка бер әйбере дә булмаган. Карт көн сайын иртән торып урманга китә икән. Анда бераз гына утын кисеп, көч хәл белән аны өенә алып кайта торган булган. Алып кайткан утынның бер өлешен кышка калдыра, ә калганын базарга сата икән. Һәм шул акчага ипи сатып ала торган булган. Менә шулай ачлы, туклы көн күргән бу карт. Ярый әле балтам бар, югыйсә ачка үлер идем, дип кабатлый торган булган ул. Көннәрдән бер көнне ул иртән чыгып урманга киткән. Кайтканда, елга аша чыгарга җыенганда, бик каты давыл чыккан һәм басманы селкеткән. Карт басманы чыкканда, аның утыны белән балтасы суга төшеп киткән. Карт көч хәл белән басмадан чыкканда җыларга тынкан. Инде нишләрмен? Хәрәп булдым. Нәрсә ашармын? Дип елаган ул. Аның елау тавышын елгадагы бер балык ишетеп алган. Ул картны бик кызганган. Инде зак та үтмәгән. Бабай янына балык алтын балта китергән. Мә, бабай, елама, сиңа алтын балта китердем дигән ул. Карт балтаны тотып та карамаган. Бик матур балта, ләкин минеке түгел шул. Балык суга чумган һәм икенче балта алып килгән. Монсы көмеш икән. Я, бабай, менә сиңа хәзер көмеш балта алып килдем. Карт бу балтаны тотып караганда, бик матур балта шул, ләкин минеке түгел дигән ул. Шуннан соң балык тагын киткән. Хәзер инде ул тимер балта алып килгән. Мә, бабай, ал, сиңа тимер балта алып килдем дигән ул. Карт үзенең балтасын шундук танып алган һәм кычкырып җибәргән. Менә монысы минем балтам дигән ул. Һәм ул балыкка зур рәхмәтләр укыган. Балык аңа: "Син, бабай, бик тугры кеше икәнсең, алдамадың. Бу балталар өчесе дә сиңа булсын", дип әйткән дә суга чумган. Карт 3 балтаны күтәреп, шатлана өенә кайтып киткән. Бу хәл турында бар туганнарына, танышларына сөйләгән. Картның сүзләрен аның күршесе дә ишеткән. Ул бик саран һәм бик көнче кеше булган икән ди. Күршесе иртән торганда, карт шикелле балтасын күтәреп урманга киткән. Басманың нәкъ уртасына җиткәч, ул балтасын суга ыргыткан һәм җылы яр буена чыккан. Балык аның елавын ишеткән дә, аңа да алтын балта китергән. "Балтаң шушымы?" дип сораган ул. "Шушы, бир тизрәк", дигән ялганчы балтага кулын сусып. Балык шушы сүзләрне ишеткән дә, ялганчыга алтын балтаны бирмичә суда югалган. Алдакчы яр буенда елап та, кычкырып та, үкереп та караган. Ләкин аның янына килүче булмаган. Әнә шулай ул алтын балтадан гына түгел, үз балтасыннан да кылак каккан ди. Алдашырга, ялганнарга ярамавын мин әйтмәсәм дә беләсездер инде. Алдым дигән үзе алданыр дип юкка гына әйтми бит халык мәкале. Бер тапкыр ялганласаң, икенче тапкыр чын сүзеңә дә ышанмаслар бит. Шуңа алдамаска, ялганламаска тырышыгыз, дусларым. Ә бүгенгә сау булыгыз.